Миш башында бишмәче, бишмәченең биш башы, бишмәченең биш башына ишелмәсен миш ташы дигәне бар. Әбиләр шукыр-шукыр килеп анда кырга уракларын асып бармаганнар. Чишмәләрдә битен юып, әләнең менә булай күкрәкләргә сугып ала торганнары да бар. Соңгы арада менә Яшерин Батырын түгел, коры телдә яза башладык. Исәнмесез дуслар? Кыямовлар кыздыра тапшыруын башлыйбыз. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Бүген кемнәрне кыздырабыз инде? Бүген без ярдәмлек фигыльләр темасына кирип сөйләшеп алырбыз. Ярдәмлек сүзләр һәм ярдәмлек фигыльләр. Бу безнең телебезнең бизәге, мөхтәрәм җәмәгать. Шуннан да менә нишләптер без аны кулланмый башладык. Нишләп икәнен дә хәтта чамалыйм, чөнки рус теленнән тәрҗемә итәбез, рус теле мөхитендә яшибез һәм рус теленең йогынтысы бик көчле. Ләкин шуны әйтәсем килә, әдәби әсәрләрдә бар ул. Менә әдәби әсәрләрдә укыганда шундый рәхәт, менә татар шулай әйтә икән дип уйлап куям мин үземдә. Һәм менә шул әдәби әсәрләрдәге үрнәкләрне без журналистика матбугат теленә дә күчерсәк зыян булмас иде. Әйе. Соңгы арада менә Яшерин Батырын түгел, коры телдә яза башладык. Мәсәлән, шундый коры әйберләр хроникаларда да, хәбәрләрдә дә сизелә. Мәсәлән, президент Төркиягә очты. Менә бу очты дигән сүз аның шундый стилистик сәер мәгънәсе дә бар әле. Вылетел в Турцию булса да, татарча ул икенче төрле булыр иде. Президент Төркиягә китте. Әгәр дә аның мәсәлән очкыч белән самолет белән киткәнен ассызыклап әйтәсегез килә икән, атап әйтәсе булганда, самолет белән китте, самолет белән Төркиягә китте дип әйтү дә хата түгел. Самолетта китте дә ярый. Самолетта китте дә ярый әле. Очып китте, килеп төште. Менә без фигыльләрне ничек кулланабыз татар телендә? Кулланырга тиеш. Барып җитте, төртеп ятты, аңлатып үтте, җырлап җибәрде, җырлады түгел. Әйтеп куйды, әйтте түгел. Алып атты, сөйләп бирде. Менә икешәр, өчәр шушындый фигыльләр. Ничектер җанландырып җибәрәйме? Үзебезчә ул татарча, нәкъ менә шуңа күрә. Без аларны бөтенесен инкар итәбез һәм тәрҗемәдә, син әйтмичә, Яндекстан тәрҗемә иткән вакытта компьютерларны белми. Аңа бирелгән бер форма гына бар, шуны гына куллана ул. Бит менә булар матур булыр иде. Менә буларның хикмәте нәрсәдә? Мәктәпләрдә татар теле дәресләренең кимүе. Кимүе генә түгел, бөтенләй бетүенде. Шуңа күрә университетка килеп кенә аларны өйрәтеп бетереп булмый. 4 елда гына. Күрәсәң, гаиләдә дә алар инде хәзер куллануны сөйләшәләр. Хәзер күп кенә әтиәниләр дә, хәзер инде Яшерин Батырын түгел, татарча белә торган әтиәниләр дә сирәк. Шуңа күрә дә Рүзәлә Юсупова бер тапшыруда әйткән иде, менә өлкән буын кешеләр белән сөйләшергә кирәк. Алардан алырга кирәк телне. Алардан алынган мирасны яшьләргә тапшыру. Мәсәлән, бер җирдә шундый хата очрый. Безгә хат яздыгызмы? Язган идегезме? Менә татарча шулай бит инде, язган идегезме сез? Матур гына яшәп ятканда ул кинәт кенә арабыздан китте. Матур гына яшәп ятканда ул кинәт кенә арабыздан китеп барды. Менә ярдәмлек фигыль. Ләйсән Мөхтәсимова һәм Туфан Миңнуллин әңгәмәсе дип язганнар. Дөресен ничек булырга тиеш? Ләйсән Мөхтәсимова белән Туфан Миңнуллин әңгәмәсе. Яисә тагын да татарчарак. Ләйсән Мөхтәсимованың Туфан Миңнуллин белән әңгәмәсе. Шәһәребезнең көннән-көн матураюын барыбыз да күрәбез, дип яза журналист. Дөресен ничек? Шәһәребезнең көннән-көн матурая баруын барыбыз да күреп торабыз. Менә бит ярдәмлек фигыль. Димәк, җөмлә тагын да матурая, миллиләшә, аһәңе арта, үзебезнең татар бизәкләрен алып яңгырый башлый. Монда әйтәсе килә инде, бу сүзләр ничектер безнең сөйләмебездән, ярдәмлек фигыль сөйләмебездән төшеп бара. Ләкин фигыль генә түгел бит әле. Менә авылларда атамалар, елга, үзән, кыр атамалары, Чишмә, куе. Менә шулар да югала бара. Менә ничек уйлыйсың, нишләп шулай ул? Мен нигә икәнен беләм инде. Ләкин чөнки кырларга чыкмыйбыз бит, кырларда иген, анда бит инде зур комбайннар гына йөри. Элеккеге кебек әбиләр шукыр-шукыр килеп анда кырга уракларын асып бармаганнар. Чишмәләрдә битен юып. Менә шуңа күрә югала бара. Ничек аны бит инде менә бу Кыямовлар кыздыра тапшыруында гына менә саклыйк әле дип утырып кына аның файдасы юк. Ул тормыш мөгаен аның белән килешергә кирәк инде. Урыслар әйтмеш. Килешергә кирәк, ләкин аларны бит саклап куюның ысуллары бар. Мәсәлән, төбәкчеләребез бар, бик матур китаплар яздылар, чыгардылар. Менә шуларны югалтмасын өчен бит инде кәгазьгә алар теркәлеп калырга тиеш әлбәттә. Әмма сөйләмебез күпчелек халык шулык авыл халкы исеменнән, хәтереннән җуела бара. Шулай. Менә бүгенгә безнең әйтәсе сүзләребез шул иде. Синең бүген лайфхак бармы? Бар. Лайфхак, бу файдалы киңәшкә мин бүген әйтер идем. Узган тапшыруда без бит инде авыз аппаратын җылытуны сөйләштек. Менә аларны җылытканнан соң
Bütün аппаратны эшкә җиткәннән соң, әле менә булай күкрәкләргә сугып ала торганнары да бар. Торып, җилкәләрне менә шулай язып алу, үпкәне эшләтеп җибәрү, аннан башласаң да дөресрәк була. Ниндидер менә bütün аппаратны сөйләмгә көйләү була, һәм шуннан соң сөйләмне тәмам көйләп эшкә җигәр өчен инде тиз әйткечләр кулланырга кирәк. Тиз әйткечләрне мәктәп елларыннан хәтерлисез. Син беләсеңме тиз әйткечләр? Беләм, ләкин син әйткәнне әйтмим. Мич башында бишмәче, бишмәченең биш башы, бишмәченең биш башына ишелмәсен мич ташы дигәне бар. Бусы бик катлаулы. Үгезегез үзегезнеке, мөгезе үгезегезнеке. Менә шуны тиз-тизрәк итеп әйтсәгез, сөйләм аппараты көйләнә. Эшли башлый. Әгәр тиз әйтә алдыгыз икән, димәк сез дөрес җылынгансыз булып чыга инде. Бу авазларның матур, дөрес итеп чыксын өчен шулай әйтәләр, әйме? Баганага бага-бага башын бәрдем баганага. Менә шулай итеп язсаң, һәр яктан файдалы. Әйе. Менә авазлар турында да сүз чыкты, монда аваз һәм хәреф. Еш кына менә бу ике сүзне бутыйлар. Шуны да аңлатып китик әле. Ике төшенчә, шуны белегез җәмәгать, хәтерләп калыгыз, безгезгә мөрәҗәгать итеп әйтим әле. Хәрефне язалар һәм укыйлар, авазны әйтәләр һәм ишетәләр, тыңлыйлар. Шуңа күрә фәлән кеше р хәрефен әйтә белми дип әйтү бу хата була. Хәрефне әйтмиләр, авазны әйтәләр. Р авазын әйтә алмый. Авазын әйтә алмый. Д авазын дөрес әйтми дигән вакытта дөресрәк була. Хәрефне язалар гына. Бүгенгә менә шулар. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашып торабыз.